Киләсе елда Орча балалар сәнгать мәктәбе 60 еллыгын бәйрәм итәргә әзерләнә. Бу үзе бер тарихи гомер. Биредә укучыларга һөнәри яктан камилләшү өчен яңа проектлар тормышка ашырыла. Сәләтле балаларның иҗаты буенча төрле программалар эшли. Мәдәният илкүләм проекты кысаларында ремонтланган Орча балалар сәнгать мәктәбе белән Россия мәдәният министры урынбасары Надежда Преподобная һәм Татарстан мәдәният министры Ирада Әюпова танышты. Орча балалар сәнгать мәктәбе 1963 елда ишекләрен ача. 1977 елда директор булып Альберт Сәләх улы Гыйнетдинов билгеләнә. 35 ел җитәкчелек итә. Бүгенге көндә җитәкче вазифасын Гөлнара Барый кызы Сабирова башкара. Орча балалар сәнгать мәктәбе укучылары күп кенә бәйгеләрдә катнашып җиңү яулаган. Тагын бер шатлыклы хәбәр: мәдәният проекты кысаларында биредә капиталь ремонт уздырылды. Безнең мәктәбебез проект культура кысаларында күп кенә үзгәрешләргә иреште. Аның өчен без ул программага кергән өчен без бик рәхмәтле Россия президентыбызга, мәдәният министрлыгына һәм безнең Орча муниципаль районы җитәкчелегенә. Мәктәп ачылганнан бирле аны хәтта инструмент кайткан юк әле. Безгә концерт рояль кайтырга тиеш, әле кайтып җитмәде, көтеп торабыз. Һәм концерт залына сәхнә уты куелды. Хәзерге вакытта Орча балалар сәнгать мәктәбендә 851 укучы бию, театр һәм музыка юнәлеше буенча белем ала. Мәдәният проекты кысаларында шактый яңа уен кораллары сатып алынган. Яшь музыкантлар яңа баян, пианино, гитара кебек уен коралларында уйнап күрсәтте һәм килгән мөхтәрәм кунакларны таң калдырды. Молодцы! Молодцы, поздравляю, здорово! Мәдәният проекты мөмкинлекләре турында Россия Федерациясе мәдәният министры урынбасары Преподобная Надежда Александровна сөйләде. Мы отталкиваемся от тех объектов, по которым есть готовая документация. И кроме того, уже сейчас смотрим, в каких регионах, в общем-то, где уже много объектов, где еще объектов. Һәрбер төбәк мөстәкыйль рәвештә төзекләндерү эшләре кирәк булган мәктәпләр турында мәгълүмат җибәрә. Без федерация дәрәҗәсендә тикшерү эшләре үткәрәбез. Ничә укучы укыганны ачыклыйбыз һәм чыннан да ремонт кирәк булган мәктәпләрне сайлап алабыз. Татарстан буенча 28 балалар сәнгать мәктәбендә төзекләндерү эше үткәрелгән. Надежда Александровна әйтүенчә, әлеге проект дәвам итсен өчен шактый көч һәм тырышлык таләп итә. Киләчәктә яңа проектлар көтелә. Динә Нәҗметдинова, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.